Алда хәдистә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ман сатара ахахул муслима фи фи дунья, сатараху Аллаху яумал кыяма". Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Кем бу дөньяда кардәшенең кимчелекләрен яки гөнаһларын яшерә икән, Аллаһ кыямәт көнендә аның кимчелекләрен яки гөнаһларын яшерер". Шуңа күрә әгәр син мөселман кардәшеңнең гөнаһ эшләгәнен, кимчелекләрен күрәсең икән, әлбәттә, аның турыда кешегә ашыгыр, кешегә сөйләргә ашыгырга кирәк түгел, яшерергә кирәк. Һәм монда нинди гөнаһ турында сүз бара? Нинди гөнаһны яшерергә кирәк? Әйтик, ике кеше. Шуның берсе хәмер эчә, икенчесе хәмерне сата, аракыны сата, ә берсе аракы эчә. Кайсын яшерәбез? Аракы сатканынмы, әллә аракы эчкәненме? Аракы эчкәнен яшерәбез. Чөнки бу гөнаһ аның үзе үзе өчен генә. Ягъни башкаларга зыян китерми аның гөнаһы. Ә аракы сатучының гөнаһы башкаларга зыян китерә. Шуңа күрә андый кешене, кем башка үзенең гөнаһы белән башкаларга зыян китерә, андый гөнаһны качырмыйбыз, андый гөнаһны яшермибез. Ә башка кешеләр әйткәндә, кайчан кеше гөнаһ эшли һәм үзенең гөнаһы белән башкаларга зыян китерми, әлбәттә, андый гөнаһны яшерергә кирәк. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва әйтте, кем мөселман кардәшенең гөнаһын яшерә, кыямәт көнендә Аллаһ аның гөнаһын башкалардан яшерәчәк.